Вот так ул сыргач поездына килмеди, а? Телефоны недоступен. Вот әле нишләргә? Кем Сабантуйда йырлар? Казаннан артист килмәсә, әбиемне алар, әле икенче кулымны сындыралар. Если бездә ул йырламас, может тогда син йырларсың, гармоныңны тотып. Юк! Сабантуйда мин җырламыйм. Нурушан абый. Юк! Миңа кирәк посоветоваться. Шеф белән, брат белән. Равиль Хашимовичем? Равиль Хашимович. Равиль Хашимович, мой папа. Алло, Равиль Хашимович. Алло, брат. Бу мин. Рушан. Рушан. Аңгардым. Значит, бөтенесе яхшы, и җырчы бездә Сабантуйга бар. Бристольга кереп, горюче алыйм. Ага, аңгардым. Ну нәрсә? Салям, Равиль Хашимович-та. Рәхмәт. Ну нәрсә? Бөтен нәрсә яхшы. Даже охренительно. Сабантуй беткәц, ул дискотекада бер 10-15 йырны точно җырлый. Җырчы авылда глава белән сәйтсәләр. Адашып раньше цыккан. Пильнадамы поезддан цыккан. Китеп утыр. Кая соң? Чебоксарда.